Отлар парадын Оргамак спорт мектебинде шөгыльлөнүүчү үсмирлер жойдакларда очуп жиберди. Тотар пародылы Зорька һәм Ботыр кошаматлы отларыны 13 яшьлек Мариям Шаммасова белән Инсаф Талипов егәрләгән иде. Жойдаклар ортынан Оргамак от спорт мектебинең тройкасы отлады. Августинка белән Пушинка кошаматлы бияләрне тизгендә мектеп хезмәткәрләре Ринас Маннанов белән Зөлфәт Халиуллин тотты. От спорт мектебинең Будулай кошаматлы понины 13 яшьлек Камил Маннанов кашевой чана белән алып чыккан иде. Былтыр инде без менә шушы фестивальне башлап җибәргән идек. Традиция буенча быел да инде менә шушы кыш матур чакта, ак чакта шунысын үткәрәбез. Быел монда яшьлек спорт комплексының ичен мәйданда монда иркен рәхәт дип инде иркенләп инде концертын карарга була, тәмләп кыймагын ашарга була, атларны парадын карарга була. Барлык авыл җирлекләрендә фестивальгә атларны бизәп, кашевой чаналар белән килгәннәр. Соңгы елларда җирлегебездә татар токымлы атлар үрчетә башладылар. Оргамак от спорт мәктәбендә бүген 17 от тәрбияләнә. Шуның икесе татар токымлы атлар. Авыл җирлеге белән, Исәнсиф авыл җирлеге белән тройка белән чыктык. Матур җырлар җырлыйбыз. Киләчәктә дә шушындый фестивальләр күп булсын иде. Бик матур. Вот мы первый раз в этом году вышли тоже на лошади с кашовкой, приехали сюда проводить этот праздник. У нас в деревне тоже еще сохранились наши лошади. Очень интересные, красивые мероприятия. Безнең инде борынгыдан килгән гореф-гадәтләребезне белмәсәк, без киләчәгебездә булмас дибез бит. Чынлап та без шул үзебезнең элеккегә карап, киләчәккә өметләр белән яшибез. Фестиваль традиция буларак алдагы елларда да дәвам итәчәк. Бу чара халкыбызның традицияларын торгызуга бер адым булып тора. Мөселманнар күңелендә атларга аерым мөнәсәбәт урын алган икән, бу райондашларыбызның батыр йөрәкле тырыш булуларына бер мисал. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.